Тапшыруның матур сәламен біз бүгін Саратов өлкәсе Балакова шәһәренә очрабыз. Үзенең 60 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Сулейманов Рафик Абдрахман улы каршылый. Әлеге матур тантанасы белән чын күңелдән яраткан хатыны һәм бала аныклары, барча туганнары һәм кода-кодагыйлары да безнең тапшыру аркылы котлыйлар. Безнең якын кешебез 1960 елны Иске Кулатка районының Усть-Кулатка авылында гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туа. Гади авыл баласының бик матур бала чагы, яшьлек вакыты уза. 37 ел элек без бер-беребезне табып гаилә кырдык, дип яза Динә апа. Мәхәббәттә ике газиз улларыбыз Илдар һәм Марс дөньяга килделәр. Бүгенге көндә инде алар үз гаиләләре белән безгә ярдәм итеп яшиләр. Шатлыгыбыз булган 3 оныгыбыз бар. Аллага шөкер. Яраткан кешебез гаиләсендә булдыклы башлык, чын әти була алды. Оныкларына яраткан бабакай да әле өстәвенә. Эшендә дә аны барысы да хөрмәт иттеләр. Ул бик күп рәхмәт хатларына, почет билгеләренә лаек булды. Намуслы хезмәте өчен ул хезмәт ветераны билгесе дә алды. Яраткан кешебезне бүген матур юбилее белән котлап, иң җылы теләкләребезне генә җиткерер идек. Гомеремнең иң бәхетле мизгелендә очраткан җан юлдашым. Бар күңел борчуларымны да аңлый алган яраткан ирем. Безгә бар яктан да үрнәк булган кадерле әтиебез. Бүген синең матур туган көнең. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, син гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булдың. Мин аңа мең рәхмәтле. Чөнки гомеремнең бизәге балаларыбыз өчен ул чын әти дә була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныш. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгендә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы, киләчәктә дә әниебез белән оныкларыгызны иркәләп үстереп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Ә инде без үз чиратыбыздан синең йөзеңә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Әтиебез, әзрәк тынып ал да утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Кадерле Рафик Абдрахманович, тормыш иптәшегез Динә апаның назлы мәхәббәте, ягымлы карашы, җылы хисләре гомер дәвамында бүгенгечә сезнең күңелегезне канатландырып торсын. Балаларыгызның хөрмәте һәр гамәлдә ышаныч һәм көч бирсен. Тормышыгызны хәзерге матур, күңелле җыр сыман бизәп торсын. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, курганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан.
kişim var. Бәхет юлы жеңіл түгел, түрлі юллар белән килдек, тапқанны югалтмады, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык, гөрләп барган эшен бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдән, мин авыр мәлләрдән, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Янда харчак булы сине тиңем, терәк булсын сиңа иңем, дөнья шатлыкка тулысын. Бар булып канатларыбыз, бу бәхетле чакларыбыз, гомерлек була күрсен. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдән, мин авыр мәлләрдән, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем